Мин яратам сине, Татарстан, Балпаннарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Гаяз Исхакыйның кайтуы. Хәерчелек, атыш, бозык илдә тормыш итүләре бик авыр. Ул киткәндә хәлләр шулай булган, бүгенгеге кебек болгавыр. Ул киткәндә илдән күпләр киткән, урыс, яһүд киткән меңәрләп, ә татарлар кырда иген иккән, татар китсә, киткән берәмләп. Иген иккән татар үзе өчен, урыс өчен иккән ал-ялсыз, язмышына каһәр укый-укый гомер иткән алдау-ялгансыз. Илдән киткәннәрнең сәбәпләрен бетермәсә дә ул төшенеп, читкә киткән милләттәшен сүккән, урыс белән бергә төшереп. Хәер, читкә китмәгәннәрнең дә тетмәләрен теткән халык без. Кирәк чакта ат без яки эт без. Кирәк икән, шома балык без. Уйлыйм кайчак, илдән киткән чакта, ул киткәндер кебек ак атта. Сизенгәндер сыман, илгә кайту насыйп булмас диеп, кабаттан. Уйлагандыр бәлки киресенчә, кайтып булыр әле ничек тә. Ул киткәндер, аның артларыннан калганнардыр өреп көчекләр. Исән булсак, бер кайтырбыз әле, дип киткәннәр кайтты яңадан. Урыс кайтты, яһүд, татар гына артка калды бераз алардан. Танк чылбырлары чыңлаганда, яңгыраган чакта Айт-два үз иленә кайтты Набоковлар, Солженицын кайтты. Кайттылар. Үз кандашы, галим голамәсе аны саткан чакта ятларга бугаздагы ачы төер булып, ватанына кайтты татар да. Юлсыз Рәсәй буйлап, урап-урап, кайткандыр ул безгә ничекләр. Ул кайтканны күреп, каршысына чиный-чиный чапты көчекләр. Хәерчелек, атыш. Кешеләргә бозык илдә яшәү бик авыр. Ул кайтканда хәлләр шулай иде, киткәндәге кебек болгавыр. Ул кайтканда күпләр киткән иде. Китешләре иде күпләрнең. Һәм сизмәде беркем Исхакыйның туган җирне күктән үпкәнен. Шигыремә керде Тинчурин. Бар йокымны үзе белән алып, Вакыт узып бара төн чиген. Театрдан кайтып килешеме, Шигыремә керде Тинчурин. Шигыремә керде, сәлам бирде. Анышлак, диде ул, бүген дә. Зәңгәр шәлдән халык айный алмый, Белсәң иде, шатлык күңелдә. Үз-үземнән көнләшәм мин бүген, Сәер, ләкин рәхәт көнләшү. Шул көндәшем белән төнне айкап, Кайтып килеш әле, сөйләшеп. Зәңгәр шәлнең төсе уңмас төсле, Кунмас төсле аңа тузаннар. Урамнарда, әнә, Булат, диеп, Сәлам, Булат, диеп узалар. Булат роле яшьләр өчен дә бит, тик нигәдер үзем уйнасам, халык аны ныграк аңлар сыман. Каным кайный шулай уйласам. Без кабызган утлар сүнмәс алар, дип җырладым бүген көндәшкә. Ярый, сау булып тор, минем әле кереп чыгасым бар Сәйдәшкә. Саубуллашып чыгып китте шулай, таңга каршы китте Тинчурин. Уйламагандыр да көнгә кадәр озак узачагын төн чорын. Һәр заманның яман чире була, туберкулизлары, тифлары. Саф җаннарны кырган шәхес култы, йоткан нәфес култы типлары. Җинаятьне мөмкин яшерергә, мөмкин, әйе, ярлык тагарга, саф күзләргә карап мөмкин лә ул халык дошманы дип атарга. Үлгән көнен мөмкин яшерергә, вакытлыча, ләкин ансы да, бәгырьләрне телем-телем телеп, йөрәк сыкрый, әрни, җан сыза. Сәхнәгә ул уйнар өчен түгел, яшәр өчен менгән, яшәгән. Озак тормас, сүнәр дигәннәрнең бәбәгенә карап яшәргән. Яңа сортлар ачкан Мичуриндай, сәхнә серен ачкан Тинчурин. Төннәр аша килгән шул серләрне хәтер йомгагына мин чорныйм.